Гүрләүкләр булып кайттым бүген. Саумы Казан, саумы ватаным. Менә без дә Башкортстаннан 20 татар килдек. 20 кирпич. Әгәр уйлап торсаң, Казан Кремленең стенасын ныгытырга кирәк икән, биегәйтергә дә яраклы, сыйфатлы кирпечләрбез. Әткәй, әнкәй телен саклаган, динен сатмаган, халкына, милләтенә тугры нәселдән. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Алырга кыйнаган урамнар, һавада сирин исләре, моң булып чакырай кәли, Уфаның җыртылы кичләре. От заманы күптән үткән диеп, оттан көлеп авыз шайкама, мөһер булып отлар туягыннан юкка мәниси белеп ай кала. От изенә басып бата шума, тавык мие ишкән бер тавык, тиресеккә тибедергә чапты, тәре-тәре эзләр калдырып. Mina kıyın biber, bu küreğinde